Казан шәһәрендә туып үскән кыз. Әниләр минем Арча яклары, Балтач яклары, әтиләр Болгар ягы, әти Болгар ягының була инде. Үзем Казанныкы, мин 13-нче татар гимназиясендә укыдым. Менә татарча әйбәт сөйләшәсең, шуңа күрә сорарга да ашыктым инде. Каян шулай яхшы сөйләшәсең дип, чөнки син бит бизнес өлкәсендә анда күбрәк рус теле хөкемлек сөрә. Гомумән хәзер рус теле китте инде, чөнки бүтән кешеләр гомумән рус телендә сөйләшәләр һәм татар теле кызганычка каршы артка планга китә һәм әлбәттә онытыла. Әз генә. Үзеңнең компаниядә син ничексең, хезмәттәшләр белән, гаиләдә ничек? Гаиләдә татарча сөйләшәм. Әниең белән? Әни белән, гаилә белән, гомумән татарча, дус кызлар белән дә татарча сөйләшәм. Компаниядә төрлечә була. Хәл алар сине тыңларлар, чөнки бит син директор, син төп башлык. Юк, безнең андый. Төп башлыкка карап бит инде. Төп башлыкка карап безнең андый. Ничә кеше эшләр сездә? Безнең хәзерге көндә 9 кеше эшли була инде. Официаль рәвештә 10 кеше. Әйе, это мин, минем помощник, менеджер по развитию бизнеса, 3 дизайнер егет, бухгалтер һәм 4 сатучы кыз. Безнең Цунда нокта бар һәм Арча районында мин май аенда ачылып киттем. Үзеннән эшең турында кирип киттек инде. Гравюра Казан. Дөресрәк аңлатып китсәң, нинди компания синең Гравюра Казан дип атала, бу нәрсә дип атала? Безнең фирма Гравюра Дизайн дип атала. Ул исем китте ачылып киткәндә, мин әле теге фикерләремне туплап, эшләгән теләкләремне туплап китә алмадым. И шуңа күрә гравировка буенча гына башлап җибәрдем инде. Чөнки гравировканың мөмкинчелекләре, ул станоклар, ул австрийский көчле станоклар һәм аларның мөмкинчелекләре бик зур. Шул станоклар белән башлап киткәнгә күрә гравюра дизайн дип башланып китте инде без. Булайм без үзебезне креатив студия дип позиционировать итәбез. Чөнки без кешенең фикереннән, иҗади фикереннән алып, материаль формага кадәр китерәбез аның теләген инде, менә идеядан алып, кыскача әйткәндә идеядан алып, материаль формага кадәр кул белән тотып карыйдылар. Сине күбрәк менә шул бизнес онлайн материалыннан таный башладылар инде, чөнки моңарча күп кеше белмәй иде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның iPad-ындагы рәсемне сезнең компания сез ясагансыз икән дип. Бу тарихка инде ачыклык кертеп җибәрсәң, шунда да iPad-ка шундый Татарстан гербы белән аның картасын сез бастырдыгыз, бит? Һәм анда аның чехолына, тышлыгына да милли бизәкләр. Тегезме, ямадыгыз дип аталамы ул? Ул бүләк иде. Президент өчен бүләк иде ул. Һәм безгә шушы заказны бүтән рекламный агентство башкаруны сорады инде. Һәм әлбәттә без бик горур идек. Шушы заказ безгә эләккәнгә инде. Ул вакытта сез әзерлегез инде бу заказны үтәрлек дәрәҗәдә. Станок бар иде. Әлбәттә станок бар иде. Инде шундый авыр заказлар бар иде. Инде теге җитди заказлар, ләкин шушы iPad дигән оборудованиеларда әле без башлап кына җибәрәдек һәм әлбәттә булзасы килмәде инде. Тырыштык инде ясарга һәм тырыштык матур булып чыксын өчен. Узак ясалдым ул ничек? Менә әйттеләр, сез алданып белә идегезме президент өчен ясаягызны? Әйе, без алданып беләдек. Безгә әйттеләр һәм без бик җитди итеп шушы сорауга килдек. Анда авырлык макетта, макет ясауда. Алданып әйттеләрме Татарстан картасы кирәк дип, гербы кирәк дип. Үзегез тәкъдим иттегезме? Ул инде макетлар бөтенесе бергә инде әзер иде. Аларга менә материал әйбергә төшерү кирәк ялар, әйме? Әйе. Анда инде билгеле иде нәрсә төшәчәк, нинди рәсемнәр, нинди сурәтләр һәм билгеле иде кем өчен, әлбәттә. И безгә кирәк иде бозмыйча матур итеп шушыны ясарга. Ясарга дөресрәк сезнең станок ясыйнымы? Әйе. Шушы оборудованиеда эшләргә өйрәнер өчен без Петербургка бардык, өйрәндек. Ул материалларның свойстволарын өйрәндек һәм
инде эшли башладык. Сиздин тәкъдим иттегез Николай Никифоров хәзерге мәгълүмат министры. Монда бүләге сездә ясалган бит. Әйе. Аның тормыш иптәше, аның тормыш иптәше безгә килде, аңа бүләк ясарга дип инде, һәм ул аңа лампа бүләк итте. Ул шундый индивидуаль заказ иде, без аның өчен бик тырышып, тоже бик шат булып. Менә син сөйлисең, бу Иратка хас һөнәр шикелле бу, беләсең? Иратка хас бизнес кебек. Моны ничек аңларга моны хатын кыз? Юк, монда мин кичкенәдән бик иҗади кеше идем. Минем әти минем кичкенә чактагы рәсемнәрдән альбом ясап, менә алар хәзердә альбомнар исән, истәлек булып. Әтиң дә әйтеп китте, син әти журналист булган кеше бит. Әйе, минем әти журналист булды. Ул менә шушы зданиедә, вот аның Татарстан газетасында эшләде, хатлар бүлегендә. Хайрутдинов Самигулла. Самигулла, аха. Һәм кандидатлыкны защищать итеп. Менә. Һәм бу иҗади кешеләр өчен монда бүлеп булмый, иратлар, хатын-кызлар өлкәсен. Безнең эштә, безнең профессиядә бүленгән кем нәрсә белән шөгыльләнәчәк, иратка да, хатын-кызга да җитә. Син әйтергә телисең, әтиң иҗади якка бурып җибәрде дип. Әтидән киләме, әнидәнме, нәрсә бу? Минем әйтәсем килә, тик кичкенәдән ул минем һөнәрең буенча бит экономист, ниндер менеджер булганың. Әйе. Минем әти аны күрде кичкенә чактан, ук әйтәм, шул минем рәсемнәрне җинап барды, һәм минем хәтеремдә менә аның шушына күз аллавы инде, шушы минем һөнәргә инде кичкенә чактан, кичкенәдән ук поддерживать итте шушы мәсьәләдә инде. Соңдан инде сәнгать мәктәпләрендә җөреп, инде сәнгать мәктәпләренә җөреп, шушында аннары квартираларның дизайн проектларын ясый башладым. Ничек менә шушы идея барлыкка килде? Мин башта рәсемнәр ясыйдым инде, һәм квартиралар өчен, анда определенный интерьерлар өчен. Бу мәктәп яшеннән инде. Юк, университет ягыннан, студент вакыттан. Студент вакытта. Аннар дизайн интерьер квартира ясап, квартираларның дизайн интерьерларын ясап инде. Шулай әкрен-әкрен барлыкка килде шундый фикер. Бүгенге көндә һәрбер кешенең үзенең характеры бар бит инде, үзенең индивидуаль карашы, әйе, һәм әлбәттә кеше үзенең торган җирендә үзенең менә шушы индивидуаль карашын күрсәтәсе килә үзенчә. Һәм менә шушында проблема туды. Кибетләрдә, интернет сайтларда менә шушы дизайнер әйберләрен сатып алу мөмкинчелеге күп булса да, выбор сайлап алырга һәм сатып алырга аз. Син әле эшлидең, аңа кадәр Татнефтьпродуктта менеджер булып идең? Әйе, мин ул вакытта 4 ел элек Татнефтьпродукт холдингта эшләдем. Һәм шул эшләгәндә үк параллель рәвештә синең уй бар иде. Миңа үземнең эшемне нәрсәдер проектын булдырырга кирәк дигәнме? Әйе, чөнки әйткәнемчә, күпчелек халык бит инде шунда ук эшләп калырга мөмкин. Һәм калгандыр да инде алар. Әйе, алар калгандыр да, анда мин хәзердә бит алар белән бик әйбәт мөнәсәбәттә, әйе. Кайчан әзер идең син? Менә булды, җитте миңа монда эшләргә һәм миңа үземнең кирәк дип. Иң башта ук инде мин үземнең тормышымны, менә минем хыялым, үземнең профессияны шушы иҗади эш белән бәйләргә. Чөнки мин үземнең реализацияны шушылай күрә идем инде. Һәм әлбәттә анда эшләгәндә параллель рәвештә әйткәнемчә, менә шушы дизайн проектлар белән шөгыльләнә идем, рәсемнәр ясый. Әлбәттә минем вакыт кала идеме? Яраткан эшкә вакыт бар икән. Менә бар икән.